Сатып алучыларны ничек жәлеп итәргә, үзең җитештергән продукцияны ничек сатарга. Эко-агропаркка керүче фермерларга бизнес буенча осталык дәресләре үткәрделәр. Заманча алымнар җитештерүчеләргә табышларын арттырырга ярдәм итәчәк. Тулырак киләсе сюжетта. Илнур Зейнуллин Кызыл Чапчак авылы фермеры. Ират күп итеп мал туар һәм кош-корт асрый. Фермер актив эшчәнлек алып бара. Түбән Камада аны яхшы беләләр. Бизнесны алга җибәрергә ярдәм итүче осталык дәресендә теләп катнаша. Халык бит инде ул ярата, когда улыбаешься, көлеп каршы алсаң, озатсаң халыкны, алар икенче тапкыр тагын киләләр. Вот хороший магазин, тәмле ашаталар, натуральный продукты дип халык бер-берсенә сарафанны радио. Сатып алучылар белән эшләү алымнарын әлеге фермер яхшы белә. Әлеге кагыйдә турында мастер-класста да әйттеләр. Анда Түбән Кама районы фермерлары катнашты. Апрель айында Түбән Камада эко-агропарк ачылачак. Анда 35 сату ноктасы урнашачак. Яртысында авыл хуҗалыгы продукциясен сатачаклар. Шул исәптән Түбән Кама фермерларыныкында. Әлеге мәйданда уңышлы эшләр өчен бүгенге дәрестә алынган белемнәр фермерларга һичшиксез кирәк булачак. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар.